Исәнмесез, мин Рузил Гатин, сезне сәламлыйм. Чыннан да күптән түгел генә Илмир Низамовның Ринат Абихарис либретосына язылган Кара Пулат операсының премьерасы Мәскәүдә узды. Мин инде артистлар исеменнән әйтәм, без бик бәхетле, безнең инде күптәннән шундый татар операсын инде безнең баш калабызда Мәскәүдә яшәгән милләттәшләребезгә күрсәтәсебез килгән иде. Безнең хыялыбыз тормышка ашты һәм киләчәктә дә шундый Кара Пулат кебек яхшы опералар язылып торсын иде һәм инде кем белә, бәлки без бу спектакльләрне башка шәһәрләргә дә алып барырбыз дигән хыялда калабыз. Мин үзем шәхсән ул спектакльдә Туры Батыр партиясын башкардым. Бу бик кызыклы роль. Ул инде шулай ук вокал ягыннан да һәм инде төрле биюләр ягыннан да бик кызыклы партия һәм мин бик бәхетле шундый партияларымны башкарганга. Хәзерге вакытта мин Италиядә башка операны өйрәнәм, Павия дигән шәһәрдә. Инде киләчәктә тагын да матуррак операларда чыгыш ясармын дип ышанып калам һәм барыгызга да зур рәхмәтемне белдерәм. Очрашуга кадәр.